2 авырубыз келип чыкты. Бирсинде кыш гриппи, икинчиси бруцеллез. Экология комитеты утырышын кышкырт һәм хайваннар арасында йогышлы авырулар таралу мәсьәләсеннән башладылар. Быел Россиядә кыш гриппы 75 урында ачыкланган. Августта ул Лениногорск кышчылык фабрикасында табылган иде. Ул әлеге тармакка 50 миллион сум зыян салган. Бруцеллез китергән зыян әле саналып та бетмәгән. Китапларда гына калды дигән авыру быел Әтнәдә 600 сыерда табылды. Нәтиҗәдә 5000 баш мал юк ителә. Хуҗалыкларыбызга инде безнең әйтәс килгән сүзебез, менә безнең дуңгызчылык, кышчылык предприятиеләре кебек ябык режимга күчү. Шуннан башка инде без авыртуларыбыздан, ул авыртулардан саклана алмаячакбыз, чөнки авыртуларның яңалары да күп килеп чыгып тора һәм инде без унутылган иске авыртулар яңадан башларын күтәрәләр. Шуларның берсе Африка чумасы. 1 декабрьдә аны Удмуртиядә Кобан дуңгызында ачыклаганнар. Кукмара, Менделеевск, Алабуга районнарыннан 20 чакрым ераклыкта. Кама Беконы предприятиесенә кадәр 50 чакрым калган. Документсыз, язусыз дип әйтик инде, кагазсыз бернинди дәгән мал сатып алмаска мин киңәш итер идем. Безнең менә сатып йөрүчеләр, урамда сатып йөрүчеләр, әйтәбез инде, тәгәрмәчтән сатып йөрүчеләр, техникадан сатып йөрүчеләр бернинди документы булмаган малны авылда калдырып китәләр. Әлбәттә, бу бик куркыныч, чөнки без инде әйткәнемчә авыртуларыбыз бик күбәйде, күрше төбәкләрдә дә. Күрше булмаса да Бурятия белгечләрен һәм Татарстанлыларны борчый торган тагын бер мәсьәлә бар. Ике төбәктә дә баклан дигән кошларның саны арткан. Шуңа күрә аларның депутатлары федераль хезмәттәшләреннән аучылык турындагы кагыйдәләргә үзгәрешләр кертүләрен сорый. Кышлар табигатька һәм икътисадка зур зыян сала икән. Бер баклан көненә 3 килограмм балык ашый. Шуңа өстәп диңгез кошлары яшәгән утрауларында үсемлекләрне дә ашап, җирне ялан кырга калдыра. Бу проблема Татарстанның Минзәлә, Зәй һәм Идел буенда урнашкан күпчелек районнарга кагыла. Табигатьтә ниндер баланс кирәк. Бездә сулыклар бик күп. Күлләр, елгалар, аннан соң инде бездә бит инде Камада, Иделдә калган елгаларда күп балыклар да бар. Соңгы елларда алар бик күп балыкларга зыян китерәләр. Аларны киметергә кирәк санын. Ана шуннан соң аучылар нәрсә кирәген беләләр. Безнең депутатлар Бурятиядан килгән тәкъдимне хуплый, аучылык кагыйдәләренә үзгәрешләр кертү хакында Дәүләт Советының чираттагы сессиясендә фикер алышырга ниятлиләр. Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.